Исәнмесез, балалар? Татарча онлайн мәктәптә сезнең белән кабаттан очрашуыма мин бик шатмын. Үткән шигырьләрдә без сезнең белән төрле җырлар өйрәндек, уен коралларында уйнадык, биедек, төрле әсәрләр тыңладык. Ә бүгенге шигырьдә нишләрбез икән? Мин сезгә табышмак әйтәм. Җавабын тапсагыз, нәрсә эшләгәнебезне белербез. Таралгач 5, җыелгач 1. Нәрсә икән ул? Әйе, балалар, бик дөрес. Ул безнең бармаклар һәм йодрык. Тагын бер табышмак тыңлыйбыз. Уң кулда 5 бармак бар. Солында да 5 бармак. 2 кулныкында кушсаң, ничәү була? Уйлап тап. Дөрес, балалар, 10 була. Димәк, 2 кулда 10 бармак. Балалар, ә сез бармакларның исемнәрен беләсезме? Беләсез дип уйлыйм. Әйдәгез, бергәләп әйтеп чыгыйк. Баш бармак, имән бармак, урта бармак, атсыз бармак, шәнти бармак. Булдырдыгыз. Балалар, бер-беребез белән очрашканда без ни эшлибез? Әйе, дөрес, исәнләшәбез. Әйдәгез, бармакларны да исәнләшеп алыйк әле. Башта уң кул, сул кул бармаклары белән исәнләшә. Сәлам, баш бармак. Сәлам, имән бармак. Сәлам, урта бармак. Исән, атсыз бармак. Исән, шәнти бармак. Ә хәзер имән бармак исәнләшеп чыга. Сәлам. Бүтән бармаклар белән. Ә хәзер урта бармак. Сәлам, баш бармак. Имән, урта, атсыз, шәнти бармак. Ә хәзер атсыз бармак исәнләшеп чыга. Һәм шәнти бармак. Сәлам. Ә хәзер сул кулның бармаклары уң кулның бармаклары белән исәнләшеп чыга. Баш бармак. Имән бармак. Урта бармак. Атсыз бармак. Шәнти бармак. Сәлам, дусларым. Ә хәзер 2 кулны да бергә кушып, баш бармак белән исәнләшә, имән бармак белән урта бармаклар да исәнләшә, атсыз бармаклар да исәнләшә, һәм шәнти бармаклар да исәнләшә. Менә без сезнең белән исәнләшеп тә алдык. Ә хәзер бармаклар турында бер күңелле җыр тыңлыйк. Бармакларны уйнатып та алсак була. Туганнар булып яшиләр, кулыбызда бармаклар. Исемнәрен беләсеңме, ә белмәсәң отып кал. Истә калдыр, баш бармак беренчесе. Арада иң тазасы, ул арада иң көчлесе. Кулыбызда 5 бармак. Саныйбыз әйдә кабат. Кулыбызда 5 бармак. Саныйбыз әйдә кабат. Кемнедер янәрсәнедер әнә дип күрсәтергә. Иң элек имән бармаклар ярдәмгә килә безгә. Кулыбызда 5 бармак. Саныйбыз әйдә кабат. Кулыбызда 5 бармак.
Башта гына калган шул иң озыны булса да. Кулыбызда биш бармак, саныйбыз әйдә кабат. Кулыбызда биш бармак, саныйбыз әйдә кабат. Дүртенче бармакка безнең табалмаганнар исем. Атсыз бармак ул дияләр, ә син үзең ни дисең? Кулыбызда биш бармак, саныйбыз әйдә кабат. Кулыбызда биш бармак, саныйбыз әйдә кабат. Бишенчесенә ни бармак исеме була? Шәнти. Биш бармакта бергәләшеп туганнар булып яши. Кулыбызда биш бармак, саныйбыз әйдә кабат. Кулыбызда биш бармак, саныйбыз әйдә кабат. Инде аңлагансыздыр. Без бүген бармак уеннарын уйныйбыз. Беренче уен. Безнең гаилә. Бу бармак бабай. Бу бармак әби. Бу бармак әти. Бу бармак әни. Бу бармак бәби. Аның исеме Шәнти. Тагын бер уен. Кайда булдың? Бармак, бармак, кайда булдың? Бу абый белән урманга бардым. Бу абый белән кырда йөрдем. Бу абый белән ботка ашадым. Бу энем белән җыр җырладым. Дәвам итәбез. Төзүче. Мин өй төзергә булдым. Шүкеш белән шакыдым. Тук, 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 тук. Минем шүкешем ватык. Шүкешне мин ясадым, кадакны кагып куйдым. Тук, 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 тук. Таң, таң, таң ата, яп-якты кояш чыга. Нурлар уяналар, безгә елмаялар. Балалар, нурлар уянгач, нәрсәләр өлгерә безнең? Җиләк өлгерә, бик дөрес. Җиләк җыям. Куактан җиләк җыям. Чиләгемә тутырам. Өйгә алып кайтам. Компот мин кайнатам. Тагын бер уен. Очты. Бу уен өчен безгә сул кул өстенә уң кулны куярга кирәк һәм бармакларны, баш бармакларны кушырга, ә калган бармакларны җәеп куярга кирәк. Очты, каргалар очты. Башта кара каргалар очты. Аннан ала каргалар очты. Аннан бала каргалар очты. Балалар, урманда тукылдый торган нинди кошны беләсез сез? Әйе, бик дөрес, тукран ул. Әзерләдек кулларды һәм бармакны. Тук, тук, тукыран. Тукылдатып утырам.
Ағаштағы бөжәкләрне барсын шөпләп бетерәм. Булдырдыгыз, балалар. Тагын бер уен. Куяннар санамышы. 1, 2, 3. Куяннарда бөтен көч. 4, 5. Безне җиңеп булмый һич. 6, 7. Куяннар башын иде. 8, 9, 10. 6 бүре, 6 тун. Без тук, бүре аш. Энә килә, тизрәк кош. Соңгы уен. Ботка. Ботканы без пешерәбез, менә шулай болгатабыз. Ләпер-ләпер пешә ул, бигрәк тәмле икән шул. Ботканы без пешерәбез, менә шулай болгатабыз. Ботка ашарга кирәк, аппак теш чыксын тизрәк. Булдырдыгыз, балалар, бик күңелле уйнап алдык. Ә бүгенгә шул, сау булыгыз.